Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Сүйекле пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саламның тормыш юлын карауны дәвам итәбез. Алдагы тапшырубызда әйткәнчә, аның туу вакыты безнең милади календар белән караганда 20-24 апрельләргә туры килә, елы инде 571 ел. Күпчелек галимнәрнең фикере шуңа әйләнеп кайта. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам туганда инде шушы галәмнәрнең гадәти теге тормыш агышын үзгәртәчәк кеше икәнлегенә ишарәләр, дәлилләр бар иде. Мисал өчен Әминә пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәламнең әнисе әйтә: "Мин аны тудыргач, минем ишемнән Шам сарайларын яктыртучы яктылык барлыкка килде" ди. Шулай ук инде Хасрау, бу инде фарсылар инде ул вакытта мәҗүси булалар, утка табынып ята торган булалар. Аларның җитәкчесен инде Хасрау дип атайлар. Бу инде титул шундый. Мисал өчен шуның террасасында, шуның 14 террасасы җимерлә, һәм инде мәҗүсиләр табына торган ут сүнә. Шулай ук инде Византия якларында да бер иң инде зур аларның чиркәүләре су астына китә. Бу инде шундый Аллаһ Тәала тарафыннан җибәрелгән бер ишара була. Димәк, шушы диннәрнең өстеннән чыгучы инде соңгы дин булган ислам дине киләчәк, һәм инде аны инде пәйгамбәре бу якты дөньяга туйды дип. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллам туыр алдыннан ук аның инде әтисе үлгән була. Ягъни пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллам туганда ук ятим булып туа. Һәм инде пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллам тугач, аның инде әнисе бабасы Габдул-Муталибка кешеләрне җибәрә, синең оныгың туды дип. Ул инде бик сөенеп килә, чөнки ул аның әтисен дә Габдулланы да бик яраткан була. Шунлыктан инде аның баласын, үзенең оныгын да ул бик ярата. Һәм инде ул аны кушып ала, сөйеп ала, Кәгъба тирәли әйләнеп чыга дип әйтәләр. Һәм мин аны Мөхәммәд дип атадым, мин аны Мөхәммәд дип атадым дип әйтә. Бу вакытта әле Мөхәммәд дигән исем, мақталушы дигән исем кулланмый торган була, һәм инде бик сирәк исем була. Аның бабасы инде пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саламның бабасы Габдул-Мутталиб шушы исемне үзенең оныгы өчен сайлый. Гарәпләрдә шундый бер гадәт була. Шәһәр гарәпләренең балаларын шул гарәпләре бәдәүләр алып китеп, күпмедер вакыт үзләрендә тәрбияли торган булалар. Аларга моның өчен билгеле бер түләү бирәләр, акча бирәләр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллам тугач та аның 1-2 яш тирәсе булганда бик каты корылык була. Һәм инде бәдәүиләр шушы үзләренә асрауга бала бирләр бәлки дип акчасына кызыгып инде киләләр Мәккә шәһәренә. Һәм шушылар арасында Халима дигән кеше була. Халима үзенең ире белән аның ире Харис бин Абдул-Узза. Халиманың үзенең исеме инде Халима бинт Абу Зуайб. Булар бөтенесе дә Бану Саад бин Бакр гаиләсеннән, кабиләсеннән булалар. Булар инде Мәккәгә киләләр. Мәккәгә килгәндә Халиманың ат ишәге иң соңгы булып килә. Чөнки кеше булмый, ашатырларына ризык булмый. Халиманың һәм инде Харисның үзләренең уллары була. Бу әле ул вакытта күкрәк баласы була. Аның инде де елауыннан, ачлыктан елауыннан без берничә көн йокламаган идек ди. Һәм инде менә шулай итеп киләләр, һәм Халима сөйли: "Безнең арабыздан бер генә хатын да юк иде Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саламнан баш тартмаган" ди. Алар әйтәләр иде: "Эй ятим" ди, аның ди бабасы нәрсә бирә алсын инде, бабасы белән әнисе нинди акча бирә алсын дип, һәр берсе пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саламнан шушы ятим баладан баш тартты. Ләкин мин дә аның кырына үтеп киттем, ләкин инде бөтенләй бала таба алмагач, мин дә буш кайтмас өчен иремә барып әйттем ди: "Аллаһ белән ант итәм, мин бу баланы алам асрауга" дип. Һәм инде ире дә хатынының бу фикерен хуплый, һәм ул әйтә: "Бәлки Аллаһ Тәала безгә шушы бала сәбәпле берәр бәрәкәтен насып итер" ди. Һәм инде ди: "Без шушы баланы алдык үзебезгә асрауга".
Һәм мин күкрәгемә шушы баланы китерү белән күкрәгемдә сөт барлыгы беленде ди. Һәм Мөхәммәд сөтемне имде дә изрәп йоклап китте ди. Аннан калган сөт минем үземнең улыма да җитерлек булды. Ул да тамагы туйгач йоклап китте ди. Шуннан ирем дә безнең әле анда үзебез белән дөяңда алып барган идек. Дөяның инде җиленнәре корышып беткән иде. Ләкин дә ирем баргач дөядән сөт чыкты ди. Һәм ирем Харис әйтте миңа ди, син дә мөбарәк булган бер җанны, мөбарәк булган бер баланы алгансың ди. Шуннан соң инде без үзебез дә ашадык, үзебез дә ял иттек һәм кайтыр юлга чыктык. Иң азакы килгән минем дөя ишәгем бөтен ишәкләрне үтеп алга чаба башлады ди. Һәм бөтен кешеләр аптырыйлар иде. Нәрсә булды синең бу дөя ишәгеңә? Әллә ишәгеңне алыштырдыңмы син ди? Юк, валлаһи, Аллаһ белән ант итәм, бу минем кишәге ишәгем ди. Һәм инде кайткач та ди, Мөхәммәд бездә булган арада ди, бездә һәр вакыт бәрәкәт булды. Безнең сарыкларыбыз китәләр иде. Инде без яши торган җирдә үләнлекләр, көтүлекләр юк иде. Иң теге хәерче җирләрнең берсе иде. Ләкин безнең сарыклар китә, кичкә җиленнәре тулып, эшләре тулып кайта. Безнең белән кешеләр җибәрәләр малларын, аларныкы ач кайта, безнеке тук кайта ди. Шушы бәрәкәтне күргәч, безнең инде Мөхәммәд, бәләкәй Мөхәммәдне үзебезгә калдырга теләк, калдыру теләге барлыкка килде. Тагын берничә ел бездә торсын иде дигән. Һәм безнең кайтарып бирер вакыты булгач, җиткәч, бу инде 2 елдан соң дип сөйләшкән идек. Без аны әнисенә кайтаргач, мин әйттем ди: "Әй Әминә, калдыршы балаңны безгә, тагын бер никадәр вакытка сезнең монда шума шире дә чыгып тора, ширләр чыгып тора, тәрбиягә калдыр инде" ди. Әнисенең дә бирәсе килмәде баласын. Чөнки ул аны бик ярата торган була инде. Ләкин инде без аны шушындый сорый торгач, инде ул ризалашып җибәрде ди. Ләкин алып кайтып күп вакыт та үтмәде. Галимнар әйтә, 4-5 ел чамасы ди, шушында ди, балалар уйнап йөргән вакытта Җәбраил алейхи сәлам фәрештә килеп Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәламны җиргә яткыра һәм инде аның йөрәген ачып, күкрәген ачып, күкрәгеннән йөрәген чыгара һәм инде анда булган бер кара кан табын чыгара. Һәм бу әйтә: "Синең ди йөрәгеңдә булган шайтанның өлеше шушы иде" ди. Һәм үзен ди алтын таста Зәмзәм сулары белән юа, шушы йөрәкне, чип-чиста йөрәкне кире урына кертеп куя ди. Балалар инде кычкыра-кычкыра кайтып җитәләр иләренә, Мөхәммәдне үтерделәр, Мөхәммәдне үтерделәр дип. Әбез ди йөгереп барганда ди Хәлимә әйтә, аның йөзегенә үзгәргән күрдек. Йөзе тагы да нурлыланганын күрдек ди. Шушы хәлдән соң Хәлимә инде бик куркып кала, кеше баласын инде аларның кулларына үтерсәләр, нинди зур гынах һәм инде нинди зур җаваплылык та бит инде. Шуннан без ди кайтарып бердек бу баланы ди. Анда китерәләр инде Хәлимә белән Әминәнең арасындагы сөйләшүләрен. Әминә әйтә: "Нигә соң әле яңа гына сез сорау бик үҗәт рәвештә сорый идегез калдыруларын ди. Нәрсә булды, нәрсә булды" ди. Хәлимә әйтә: "Инде без аның өчен куркабыз" ди. Соңыннан инде әнисе сорый башлагач ди, без инде сөйләдек аңа нәрсә булганын ди. Әнисе әйтте ди: "Аллаһ белән ант итәм, минем улыма ди шайтан бер яклап та килә алмый" ди. Шундыйрак мәгънәдәге сүзләрне әйтә. Әнисе кырында Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлам кызганышка каршы бик күп вакыт кала алмый. Әнисе үзенең иренең Габдулланың каберен карап кайтырга дигән ният белән Мәдинә якларына чыгып китә. Үзе белән улы Мөхәммәдне, Габдулмутталибне һәм инде аларның ярдәмчеләре Әйманны алып чыгып китәләр. Кайтыр юлга чыккач, менә шу каберне зиярат кылалар. Кайтыр юлга чыккач, кисәк кенә бер җирлектә Әминә ширләп китә һәм инде шул җирдә вафат була. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә бу вакытта 6 яш иде. 6 яшьтә ул ятим, әтисез, әнисез шыр бер үзе бу дөньяда калды. Инде үзенең оныгын шушы хәлдә күргән Габдулмутталибның йөрәге ярыла иде, йөрәге үзгәләнә иде. Шушы яшьтән үк шундый зур сынаулар килгәненә оныгына. Һәм инде ул аны үзенең янына алды,
өзі тәрбиеледі. Пәғамбар салаллаһу алейхи ва саллям бабасы қырында 2 жыл тәрбиелене, 8 жасқа қадар. Һәм инде риwayat қылына Ғабдул-Мутталиб бик тә шундай хөрмәтле кеше иде. Аның Кағбатулла тирасында өзінің утыра торған жеймәсе бар иде. Ул жеймәгә бары тик ул гына утыра иде, һәм аның тирасында балашагалары, уллары утыра иделәр тизелеп ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям кичкене вакытта менә шушы җәймәгә килеп утыра торган була. Аның инде абыйлары аны алып куягач, Ғабдул-Мутталиб шушы әйберне күреп, инде әйтә торган була: "Калдырыгыз минем улымны. Аллаһ белән ант итәм, ул киләчәктә зур-зур уңышларга ирешәчәк, зур-зур эшләр эшләячәк" ди. Һәм инде улын сөйеп, каршында утыртып, аркаларыннан сыйпап ярата торган була. Ләкин бабай назыда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламгә Аллах Тәаләнең хикмәте белән бик аз гына эләгә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямгә әле 6-8 яш булганда аның бабасы ширләп үлеп китә. Үлер алдыннан инде ул үзенең улы Әбу Талибка шушы оныгын тәрбияләүне бурыч итеп калдыра. Әбу Талиб әтисеннән калган васыятны җиренә җиткереп үти. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямгә ул хәтта 50 яшкә кадәр ярдәм итә. Һәр вакыт ярдәм итеп, һәр вакыт терәге булып, һәр вакыт киңәшләрен биреп яшиләр. Бер елны шундый корылык вакыты була. Бер кеше шулай риwayat итә. Корылык елны без килдек Мәккәгә. Мәккә инде ул бүтән Гарабстанның шушы дини үзәге була. Шушында Кагбатулла да булгач, инде һәр вакыт гыйбадат кылынып яшагач, кешеләр җәхилият вакытында да, наданлык вакытында да шушында килә торган булалар. Коры елны без килдек һәм мөрәҗәгать иттек Әбу Талибка ди. Дуга кылшы Аллаһ Таалага ди, яңгыр яудырсын дип. Һәм Әбу Талиб кирип китте, бер баланы алып чыкты ди. Ул бала кырында башка балалар йөгереп йөриләр, ә ул бала ди, үзе ди, ай кебек иде ди. Башка балалар йолдыз кебек булса, ул үзе ай кебек балкып тора иде ди. Һәм инде Әбу Талиб аны Кагбатуллага ди, аркасы белән сөйәп куйды ди, һәм бала ди, күккә күрсәтте, һәм күк йөзе аяз иде, бернинди дә булыт юк иде, шунда ук булыт җыелды һәм яңгыр куып ява башлады ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның шушында кичкене вакыттан ук шагыла аның Аллаһ Таала белән янәшә икәнлеге, Аллаһ Таала белән якын мөгамәләдә булуы. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллямгә 12 яш булганда, ул инде Әбу Талиб абысына ияреп, караван белән Шам җирләренә чыгып китә. Мәккәлеләр инде Курайшитлар, Курайш кабиләсе, алар сәүдә белән шөгыльләнә торган булалар, һәм инде алар җәен кышын менә Шам җирләренә, монда инде Сирия җирләре керә бит инде, Сирия, Ливия җирләре, шунда сәяхәт кыла торган булалар. Әйтүбезчә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямга 12 яш булганда Әбу Талиб аны ияртеп алып чыга шушындай бер караван белән. Һәм Бусра тирәсендә анда инде бер Бахира дигән бер дәрвиш, русча әйткәндә монах була. Аның инде шын исеме Жиржис дип риwayat кылына. Ул үзе Насара була. Бер Аллаһ Таалага генә инде ул гыйбадат кылып ята торган була. Караваннар үткәндә инде ул ихтибарсыз гына калдыра торган була. Ләкин менә бу караванны, Мәккәдән килгән караванны ул каршы ала. Һәр төрле теге яхшы мөгамәлә күрсәтә, һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямны ул вакытта 12 яшьлек, ул вакытта инде пәйгамбәр дә түгел, шушы баланы күргәч, ул сорый: "Бу баланың әтисе кем?" дип. Әбу Талиб: "Мин" дип әйтә. Теге Бахир әйтә: "Син ялганлыйсың" ди, чөнки моның әтисе булырга тиеш түгел ди. Әтисе үлгән булырга тиеш бу баланың ди. Әбу Талиб инде: "Мин аның абыйсы" дип әйтә. Шуннан соң Бахира инде Әбу Талибка мөрәҗәгать итеп әйтә: "Бу" ди, "галәмнәргә рәхмәт итеп җибәрелгән пәйгамбәр, без аның" ди, "бөтен сыйфатларын белеп торабыз, син моны үзең белән алып барма, син моны кире Мәккәгә кайтарып җибәр, чөнки яһудлар моңа зыян салыр" дип куркам ди. Шуннан инде Әбу Талиб аптырап кала һәм сорый: "Ни өчен, каян белдең син аның" ди, "шушында пәйгамбәр булачагын" ди. Бахира әйтә: "Сез" ди, "Гакаба ягыннан килгәндә" — бу инде Иорданиядагы шәһәр дип
Китерлә китапларда Акаба ягыннан килгәндә бер генә ташта, бер генә агачта калмады, аңа сәлам бирмәгән, аңа сәҗдә кылмады. Ягъни сәҗдә кылуның максаты инде сәлам бирү. Аллаһумма салли аля Мухаммадин ва али Мухаммад. Абу Талиб үзенең энесен инде кире хезмәтчеләре белән кире кайтарып җибәрә Мәккә шәһәренә. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам яш вакытында көтү-көтә менә шундый үзенә ризыкны үзе эшләп ашый торган була. 25 яш тулып килгәндә шушы Мәккәдә иң абруйлы хатыннарның берсе Хәдишә бинт Хувейлит дигән хатын кыз була. Аңа ул вакытта 40 яш чамасы була. Ул инде бик тә мәртәбәле, бик тә яхшы гаиләдән була, үзе дә шибар була, тышкы ягы да әйбәт, матур, шибар, күңеле дә чиста була, һәм инде ул бик тә абруйлы хатын була. Бик күп кешеләр аңа инде өйләнергә кулларын тәкъдим итеп килә торган булалар, ләкин инде ул һәр вакыт аларның тәкъдимләрен кире кага торган була. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вассаламның ул инде ышанычлы кеше икәнлеген ишеткәч, ул аңа тәкъдим ясый, караван белән барып кайтырга, ягъни караван җитәкчесе булып, шы сәүдә эшләре белән барып кайтырга. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вассалам бер вакытта да алдашмау сәбәпле, аның элек әле пәйгамбәрлек килгән чок Әмин дигән исеме була, Әмин ягъни ышанычлы дигән. Расулуллах саллаллаһу алейхи вассалам Хәдишә анабызның бу тәкъдимен кабул итә һәм инде ул Шам җирләренә шушы сәүдә белән барып кайта һәм моңарчы күрелмәгән табыш алып кайта. Хәдишә анабыз инде бик аптырап кала, чөнки мондый зур табышның кергәне булмый. Аннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вассаламның күркәм хулыклары турында Хәдишәнең хезмәтчесе Мәйсәрә сөйли. Менә ул шушындый яхшы, менә ул шушындый гадел дип һәр вакыт мактый һәм инде Хәдишә аңлый гомер буе эзләгән кеше табылганын. Һәм инде Хәдишә анабыз инде Мухаммад саллаллаһу алейхи вассаламгә кияүгә чыгырга тели. Һәм инде бу турында инде ул үзенең дус хатынына әйтә. Тегесе исә инде үз чиратында Мухаммад саллаллаһу алейхи вассаламгә барып шушы хәбәрне ирештерә. Мухаммад саллаллаһу алейхи вассалам үзенең абыйлары белән киңәшләшкәч, Хәдишә анабызның кулын сорый. Алар инде никах укыталар, һәм инде Расулуллах саллаллаһу алейхи вассалам мәхр итеп 20 дия түли. Аллах илчесе саллаллаһу алейхи вассаламның Ибраһимнан башка бөтен балалары да Хәдишә анабыздан була. Һәм Хәдишә анабыз исән вакытта Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вассалам башка хатынга өйләнми. Алар арасында саф мәхәббәт, бер-берсен аңлау кебек хисләр белән туарылган, дип әйтәген сугарылган шушы хисләр белән мөнәсәбәтләр була. Балаларына килгәндә иң беренче баласы Касим була. Шуңа да инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вассаламны Әбул Касим дип әйтеп эндәшә торган булалар гарәпләрдә булган гадәт буенча, ягъни беренче туган баланың атасы дигән исем инде. Әбул Касим бу очракта инде Касимның атасы. Бу инде куния дип атала. Икенчесе кызлар туа инде, икенче кызы, икенче баласы булып Зәйнәп дигән кыз туа, аннан соң Рукая, Ум Кульсум, аннан соң Фатима. Фатимадан соң инде Габдулла дигән баласы туа. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вассаламның бөтен балалары да кичкенә вакытта, бөтен уллары да кичкенә вакытта вафат булалар. Монда да Аллаһ Таалааның бер хикмәте бар. Кызларына килгәндә, кызлары инде әтиләренең пәйгамбәрлегенә хәтле яшиләр, алар ислам динен кабул итәләр, бөтенесе дә хиҗрат кылалар, Мәккәдән Мәдинәгә күчәләр. Һәм инде ләкин Фатимадан башка бөтенесе дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вассалам исән вакытта ук үлеп үтәләр. Фатима радиллаһу анха Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вассалам үлеп 6 ай үткәч вафат була. 35 яш булганда Расулуллах саллаллаһу алейхи вассаламга Мәккә тирәсендә бик нык яңгыр ява. Таулардан инде сулар төшеп, Кәгъбәтуллаһка зыян китерәләр. Кәгъбәтуллаһ инде ул Исмаил алейхиссалам вакытыннан ук инде үзгәреш кичермәгән була, шунлыктан инде ул мең еллар үтү сәбәпле инде искергән була, һәм инде менә шушы
яңғырлар да өзінің ішін ішлей, Кабатулланың стеналарын жемірілерге әзір бұла. Сонан Құрайшылар, Құрайш қабиласы жиыла, һәм енді ортақ фикірге келелер, шушыны түзірге, нығытырға керек деген. Ләкин шундай шарт қоялар, біздің де бүтін жиылған ақшаларымыз бар тек хәләлгіне ақша болырға тиеш. Яғни зинадан кірген болырға тиеш түгіл, рибадан кірген тиеш түгіл, шиста кәсіп біләңгіне кәсіп етілген ақшалар. Бұлу шарт деп қоялар. Ақшаларын жиялар, соңынан енді ішіні башларға қорқып тұралар. Чүнкі білелер, 573-ші йылларда бетінде Абраха келді дедік, шушы Кағбатулланы жіберірге, хам бүтінісі көріп тұрды, нәрсе болғанын. Кішкінегіне құшылар, шушы Абраханы юқ еттілер деп сөйледік бетінде. Шушы уақытта енді Құрайшылар қорқып қалалар, біз жімірсек Кағбатулланы, біздің де Аллах тәала юқ етмес мекен деп. Хам шулай деп қорқып басып тұрғанда, Уалид ибн аль-Мугира деген кіші шыға, хам енді ол бірінші болып жімірі башлай, сөйте башлай деп етігінде. Бірінші күн өтіп кете, бүтін үсі күтіп тұра, Уалид білен бір нәрсе болмас мекен деп. Екінші күнге тұрғаш енді ол исән сау екенін көргеш, хам келіп енді тағын ішін башлағаш, бүтін кіші көре, аңа бір нәрсе де болмағанын, хам енді дәррау ішке кірішелер. Шушы негізіне хатлы сөйті бітірелер Кағбатулланы, хам енді аны шаққына шақмақ формасы беріп, енді түзі башлайлар. Алар білен енді шунды Византиядан келген бір ішші идара ете, шының жетекшілігі астында Кағбатулланы түзілер. Ақша, халал ақшалар аз болғанға көре, аның енді бүтін ниетленген үліші де түзіліп өтмей, Хатим Хижер деген жері хаманда бүгінгісі күнді түзіліп өтмеген стенара үшінде қала. Қара ташыны орнына қою уақыты жете. Хәм һәр бір қабиләнің өзінің қоясы келе, чүнкі ол қара таш риуаят қылына ки, ол енді жәннәттен жіберілген таш бола, ол башта ақ түсте бола, ләкин де адам баласының гүнахлары сәбәпле қарала деп. Шуңа енді шушыны қою зор бір мәртебе бола. Һәр бір қабиләнің өзінің қоясы келе. Һәм енді алар низахқа кіріп кетелер, бәхәсқа кіріп кетелер, қайсысы хақлырақ деп. Шуңа қатлы барып жетті ки, хатта алар соғыша язалар. Һәм енді Абу Умайя деген кіші шундай тәкдим етті. Әйдәгіз де, кім бірінші болып Кағбатуллаға кіре, шуның фикірін алырбыз де. Һәм бүтінісі шушы фикір білен келішелер, һәм енді дұрт көзіләп көтіп тұралар, кім кірір мекен де. Аллах тәалан хикмәті білен кіруші кіші Мұхаммад ибн Абдулла, біздің пейғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи вассалам болып шыға. Бүтін үсі енді шуын қатлы сүйіне, бұл әл-әмин, бұл ұшанышлы де, біз аның хар бір фикірі білен ризабыз де. Шүнкі біліп тұралар әйтөбізше пейғамбар саллаллаху алейхи вассалам ол тұғыры сөзілі, ол ғаділ бұла, хам енді аның әлі шықмаған фикірі білен де бүтін үсі келіше. Пейғамбар саллаллаху алейхи вассаламға шушы әйбіріне сүйлеп бергеш, ол енді тыңнап қоя, хам енді өзінің плащын жая жерге, шушы қара ташыны алып қоя, хам хар бір қабиләнің жетекшісін келерге құша. Хар бір қабиля тұтып, плащ білен алып баралар қара ташыны жер орнына хатлы, хам енді Расуллах саллаллаху алейхи вассалам өзінің мүбәрәк құллары білен қара ташыны орнына қоя. Хам енді мынамында да біз аның шушы низақтан нешек хикмет білігіне шыққанын көрәбіз. Аллаһ тәала аңа өзі һәр уақыт ярдәм итеп, һәр уақыт пәйғамбарыбызның саллаллаһу алейхи вассаламны саклап торған. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи вассалам пәйғамбарлык килгәнче дә бер вакытта да бер гынахта кылмый. Һәм инде Аллаһ тәала аңа бик күп тынтыруны, уйлануны, уйлануға мәхәбәтіні көңіліне сала. Хәм енді пәйғамбар саллаллаһу алейхи вассалам ешқана уйлана тұрған бола. Нешік сен енді бұл Құрайшылар пұтларға табыналар, ол пұтларын өзләре құллары білән ясайлар, ол пұтлар аларға бірнінде файда да, бірнінде де зиян да кетіре алмай бит деп. Хәм енді ол Расулуллаһ саллаллаһу алейхи вассалам бір уақытта да яратмай, әгәр дә кеше әллат, яғни әл-Узза белән, яки әл-Манат белән
ант итәм дигән сүзләрне. Әллат, әл-Узза һәм әл-Манат ул инде җахилият вакытында, наданлык вакытында мүшрикләрнең табына торган путлары була. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлам аңлый, ул Аллаһ Таала бер генә була ала. Аның бернинди иптәше, бернинди шәриге булырга мөмкин түгел. Ләкин бернинди чыгу юлы булмый. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәламгә Аллаһ Таала бер үзенә бер мәгарәгә китеп, инде гыйбадат кылуны күңеленә сала. Һәм инде Расулллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлам бер ничә ел рәттән шулай итеп үзенең өйдән ризыклар алып китә һәм инде шушы мәгарәгә барып, Хира куышлыгына барып, инде уйланып утыра торган була һәм инде гыйбадат кыла торган була үзенчә инде. Һәм инде Гайша анабыз әйтә, пәйгамбәрлекнең беренче этабында Расулллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлам төшендә тормышка аша торган төшләр күрә башлый ди. Соңыннан икенче этабы булып ди, аңа ди Аллаһ Таала нашы аулак калуга мәхәббәтне ди күңеленә салды ди. Һәм менә шушындый бер төнне Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлам уйланып утырганда шушы Хира мәгарәсенә Җәбраил фәрештә килә. Һәм инде икра, укы ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәламгә мөрәҗәгать итә. Ләкин Расулллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлам умми була, ул укый яза белмәгән була. Мин ди укый белмим ди. Җәбраил фәрештә аны кысып ала, хәтта Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәламның суларга хәле җитми башлый. Анасы кире җибәрә һәм әйтә, укы ди. Мин укый белмим ди Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлам. Өченче тапкыр кысып ала, җибәрә һәм әйтә, укы. Раббың исеме белән укы ди. Шушылай итеп, Галак сүрәсенең беренче аятлары иңә. Бу хәлдән Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлам билгеле инде гаҗәпләнеп кала. Аның күңеленә шулык гаҗәп белән бергә курку керә. Чөнки моңарчы күрелмәгән әйбер фәрештә килеп укы, Раббың исеме белән, сине юктан бар кылган Раббың исемең белән укы дип аңа әмер бирә. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлам үенә кайта, Хадиша анабыз янына килә, мине ди каплагыз ди, мин куркам ди. Һәм шушы хәлләрне сөйләп бирә. Ни өчен куркам ди? Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлам әйтә, мин ди гомремдә ди шагыйрьләрне яратмадым ди. Һәм мәҗнун кеше, җиннәнгән кешеләрне яратмый идем ди. Һәм әгәр дә мин ди шушы әйберләрне, мин ди үземнең диваналанган яки җиннәнгән булуымнан курктым ди. Һәм инде Хадиша анабыз үзенең ирен тынычландыра, син курыкма ди. Сине бер вакытта да Аллаһ Таала ди мыскыл итмәс ди. Бер вакытта да түбән итмәс сине. Чөнки син ятимнәргә булышасың, син тул хатыннарга булышасың, син ди мохтаҗ кешеләргә ярдәм итәсең. Шушы сүзләрне әйтә дә Хадиша анабыз инде үзенең абыйсы Варака ибн Науфаль янына алып китә. Варака ибн Науфаль ул вакытта инде христиан була, насара була. Ул инде яһудларның язуларын белә. Кешеләр инде мүшрик булганда, путларга гыйбадат кылганда, ул инде бер Аллаһ Таалага гыйбадат кыла торган була. Варакага сөйләгәч шушы хәлләрне ул инде әйтә, сиңа ди Муса алейхиссалам янына килгән сиңа ди Муса алейхиссалам янына килгән фәрештә килгән, син ди пәйгамбәр булгансың. Һәм шушылай итеп, шушы хәлдән соң инде вахи иңүе туктап тора. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлам тынычланыр өчен. Аллаһумма салли аля Мухаммад.